Кызыл Байрак аланы бик күп талант ияләрен илһамландырып килә. Шигырьләр языла. Лена Шагыйрьҗанның бу көннәрдә генә яңа китабы басылып чыкты. Менә анда Сәйдәшстанда 2008 елда язылган шушындый шигырь басылган. Сезнең хозурыгызга. Ул көй чыгаручы гына түгел, Сәйдәш башка, Сәйдәш икенче. Ул бит гүя туфрак тәмен татып, орлык серен ачкан игенче. Сәйдәш композитор гына түгел, нота арты нота төзүче. Сәйдәш музыкада архитектор, көйдән манаралар төзүче. Ул аһәңсаз, үзе мәңге тынмас, нечкә рәссам, нәкыш чигүче. Ил җанында изрәп тулган моңны җим шикелле илгә сибүче. Сәйдәш табиб сыман, көе белән милләтенең рухын имләгән. Моңдашына халык күңеленең моң дәрьясын колач җәеп, йөзеп иңләгән. Моңдашына, әллү көйдәшенә эндәшкән ул һәрчак бәгырь дип. Мин эндәшәм. Бәгырь, син бит үзең музыкада бөек шагыйрь дип. Тукайлашып, сәйдәшләшеп кайтыйк киң Иделнең биек ярыннан. Туганлашып, әйдәкләшеп атлыйк киң илебез сукмакларыннан. Кадерле дуслар, туганлашып дигәннән, безнең Салих Сәйдәшевка багышланган һәрбер чарада һәм биредә Кызыл Байракта да Сәйдәшнең туганнары актив катнашып килделәр. Үзләренең хатирәләре белән уртаклаштылар, безне тагын да Салих Сәйдәшевка якынайттылар. Бүген дә биредә Сәйдәшнең туган тумачалары, кардәшләре бар. Һәм мин сезнең барыгызны да бирегә сәхнәгә чакырам. Мин белгәннәрдән Рөстәм Әхмәров, рәхим итегез сәхнәгә. Һәм менә безнең Гөл Йөзем ханым бирегә якынлаша. Алар Латвиядә, озак еллар Ригада яшиләр. Җәмәгате Илдус абзый белән елда кайталар. Менә бу юлы да Илдус абый да бирегә бик килергә атлыгып торган иде дә. Нишлисең, бераз авырып китте. Гөлйөзем апа, рәхим итегез безнең бәйрәм сәхнәсенә. Әйе, килегез. Алар барысы да чыбык очымы, якыннанмы, Сәйдәш нәселе белән, Сәйдәш шәҗәрәсе белән бәйле шәхесләр. Шуның белән безгә аеруча кадерлеләр. Хәерле көннәр сезгә, бәйрәм белән. Сез безнең тамашачыларыбызны үзегезнең кем икәнен әйтеп таныштырып та алсагыз иде барыгыз да. Дорогие друзья, позвольте от многочисленной семьи потомков Салиха Сайдашева поблагодарить вас за то, что вы посетили этот прекрасный праздник. Поблагодарить, во-первых, конечно, артистов нашего Камаловского театра, основателей этого праздника. Поблагодарить Министерство культуры, администрацию Верхнеуслонского района, музей Салиха Сайдашева, в общем, всех тех, кто принял участие в этом прекрасном создании этого прекрасного праздника и посетил его. Большое всем спасибо. Это внук Салиха Сайдашева, сын Альфреда Сайдашева, Валерий Сайдашев был. Рәхмәт сезгә. Менә минем янда Рөстәм Әхмәров. Фамилиясеннән үк аңлыйсыз инде. Ул безнең Үзбәк абый Әхмәровның улы, ә Үзбәк абый Әхмәров ул Шиһаб Әхмәровның улы. Ягъни, мәсәлән, Салих Сәйдәшевның апасының ире, Сәйдәшнең җизнәсе. Рәхим ит, Рөстәм. Я хочу, меня все спрашивают, почему проходит этот праздник здесь. И поэтому я хочу всем сразу рассказать, чтобы все знали, почему здесь проходит этот праздник. Сайдашев здесь не родился, как многие думают. Сайдашев родился в Высокогорском районе, в деревне Ибре. Вообще-то он родился в Казани, но вырос там. Вырос там. Там есть прекрасный музей, кстати, Сайдашева. Если кто не знает, пожалуйста, посетите. Там прекрасный музей Салих Сайдашева. А здесь Салих Сайдашев отдыхал с 24 года. С 24 года. И в 24 году была организована вот эта деревня Кызылбайрак. Ей исполнилось в этом году 90 лет вот этой деревне. 90 лет исполнилось, когда приехали первые переселенцы, вот эту первую улицу построили. Это приехали татары на берег Волги, которых Иван Грозный когда-то всех прогнал. Это первая деревня татарская на берегу Волги. И вот эти вот дома построили, где жил Сайдашев, вот на месте этого камня стоял дом Шихаба Ахмерова. Стоял дом Шихаба Ахмерова, поэтому здесь поставили камень, куда он приезжал, значит, вот с 22 по 29 год. В 29 году Шихаба Ахмерова посадили за национализм, и Сайдашев приезжал уже вот в тот дом. Он отдыхал, вот угловой дом зеленый, он отдыхал, снимал дачу у Амины Апы, вот Рахматуллиной, вот в этом доме. Из домов, которые здесь построили, остался только вот этот дом остался и вот этот сарай остался, который помнят Салих Сайдашева. Вот такая история, значит, вот этого праздника, когда здесь покойный Закиров, Шамиль Зейнуллович Закиров приезжал, значит, вот они с моей мамой организовали вот этот памятник. Я копал фундамент. Вы думаете, он так просто стоит? Он стоит там 1,5 метра фундамент. Вот. То есть вот такая история, чтобы все знали, чтобы я каждому это не рассказывал. Вот. Большое всем спасибо за организацию вот этого праздника. Но все-таки хотелось бы сказать, что какие-то... Вот я не знаю, как все... Мне, например, не понравилось, вот организаторам я хочу высказать некоторую претензию, что, скажем, включили Жиганова на этот праздник, музыку Жиганова. Музыка Сайдашева и музыка Жиганова — это совсем разные вещи, вы, наверное, это почувствовали, да? И Жиганов, ну, будем прямо говорить, человек, сыгравший, не будем сейчас углубляться, некоторую роль в жизни Сайдашева, поэтому вот как-то включать его, наверное, было неправильно. Вот и к татарскому театру, скажем, я могу высказать какие-то претензии. Вот, скажем, у Сайдашева есть драма «Наемщик». Это вершина его творчества. Вершина творчества Сайдашева. И парадоксальная ситуация сложилась, когда шедевр музыкальной культуры татарской не ставится многие годы. Ну как это себе можно представить, чтобы не ставился «Наемщик»? Что угодно ставит, а то, что, на чем выросли поколения татар, не ставит. Почему, не знаю. Вот почему, не знаю. И вообще... И вообще я должен сказать, что вот как-то в татарской национальной культуре есть две фигуры, есть два гения. Это Сайдашев и Тукай. Тукай и Сайдашев. Так ведь? Я думаю, никто с этим спорить не будет. Вы посмотрите, как отмечается день рождения Тукая. Президент возлагает цветы. А кто-нибудь знает день рождения Сайдашева когда? В декабре. День смерти, день рождения в декабре. Но отмечается ли это все? Кто-нибудь что-нибудь знает? Вот это единственное мероприятие, посвященное Сайдашеву. Ведь больше никаких мероприятий не проводится. Или я ошибаюсь, может, кто-то знает. Ничего не проводится, да? Был раньше фестиваль сайдашевский, еще что-то было. Все меньше и меньше. Даже вот это вот сейчас будет раз в 2 года. Хотя спасибо огромное главе администрации, он сказал, что это будет ежегодно. Что они возьмут на себя и будут проводить ежегодно. Большое ему за это спасибо. Министерство культуры только Раз в 2 года. Разве это правильно? Должен быть фестиваль Сайдашевский в день рождения, так же, как Тукая. Президент должен возлагать цветы к памятнику Сайдашева. Вот. Ну, я могу много говорить об этом. Давайте мы закончим на этом. Рәхмәт, бу теләкләрне кирәкле җиренә ишеттерербез дип ышанам. Гөлйөзем апа, сезгә дә сүз бирмичә кала алмыйбыз. Рәхмәт, Луара. Хәерле көн, мөхтәрәм кардәшләр. Салих абыйны искә төшереп килгән өчен зур рәхмәт сезгә. Безнең семья Ригада тора. Но без ләкин ел саен монда җәй көне кайтабыз. И быел да безгә бик туры килде монда булырга. Минем әнием Салих абый белән ике яклы туганнар. Ә минем бабай Мустафа. Салих Сайдашевның әнисе Махуб Җамал ике бер туганнар белән бер туганнар, родные. Мин һаман искә төшерәм. Мин школда укыганда Салих абый безгә килә иде. Матур кепка киеп, зәңгәр күзле, без Парховойда торабыз инде. Нәни апа, мин килдем әле. Сезнең хәлне белергә, чәй эчәргә. Әти әйтә инде. Әйдә, Салих, әйдә кер, без сине яратабыз дип, ул минем әнине Нәни апа дип әйтә иде. Ну, тагы, пәрәмәчләр юк, в основном пилмән ашый иде ул. Вот, минем иптәшем Илдус күп еллар булды Ригада Чишмә җәмгыятен алып барды. Ә хәзер ул урын басары, этот, рәисне, заместителе. Быел 7 июльдә Ригада үткәрде бик зур бәйрәм, Сабантуй. Сабантуйны үткәрде Чишмә, Чишмә, не инде, как ее, җәмгыяте һәм молодежь. Это первый европейский Сабантуй булды. Шунда безгә килделәр делегатлар. Мухаммедшин килде, Фарид Хайруллович. Салихов Әлмәттән килде. Бик күп кунакларны, артистларны алып килгән иде. Мәскәүдән Ринат Ибрагимов килеп безгә, бездә җырлады. Шуңа күрә бик зур Сабантуй узды бездә. Сәйдәш киләре һаман да без анда, безнең җәмгыять аена бер радио чыга. 20 минут. И шунда һаман да Салих абыйның әсәрләрен бирәбез дә. Тагын нәрсә инде әйтим? Юк, менә шулай итеп сүзләремне бетерәм инде. Гафу итегез. Гафу итегез. Бу бәйрәмне оештыручыларга бик күп рәхмәт. Камал театрына, мәдәни министерствога, зур услон җитәкчеләренә. Киләчәк елда Салих абыйга була 115 ел. Шуңа күрә без инде ышанабыз, Казан аны уздырыр дип. Бик зур рәхмәт сезгә, исәнлек, саулык. Бик зур рәхмәт, Гөлйөзем апа. Тагын да очрашулар насыйп булсын шушы аланнарда. Ә без инде бәйрәм